Америка белән безнең арада мөнәсәбәтләрнең кискенләшүе, я йомшавы ул төп мәсьәлә түгел бүген Ә үзем өчен. нәрсәдә дип уйлыйсыз төп мәсьәлә? Бүген татар халкының язмышы, минемчә, төп мәсьәлә безнең алда торырга тиеш. Бер шундый чагыштыру китерер идем, бәлки ярап, әйтергә дә ярамый торгандыр. Дөньяда нинди генә афат булса да, эпидемиямы, сугышмы, дөнья сугышы беренчесеме, икенчесеме, өченчесеме, никадәр корбаннары зур булса да, бар халык үлеп, һәлак булып, юкка чыгып җитми. Кемдер җиңелсә дә, халык кала. Халык бетми. Әмма икенче төрле бер бәла килүе мөмкин. Халыкның бөтенләй бетүе. Әгәр халыкның мәгарифен кыссаң, мәктәпләрен бетерсәң, телен, туган телен сүндерсәң, ул халык юкка чыга бөтенләй. Дөнья сугышында бер нинди эпидемияларда юкка чыкмый торган булып, юкка чыгуы мөмкин. Менә без бүген шундый куркыныч алдында торабыз. Менә сез Татарстанның мөстәкыйльлеге турында декларация әзерләүдә катнашкан кеше бит инде кабул иткән, үзегезнең тәкъдимнәрегезне ясаган кеше буларак та менә бу фикердә торасыздыр, әйме? Тел, милләт иң беренче өлкәдә. Ә менә телебезгә һәм гомумән милләткә куркыныч ялаганда төп мәсьәләне нәрсәдән чыгу юлларын уйлаганыгыз бармы сезнең? Иң беренче ситуацияны санап күрсәтим, нинди куркыныч янаган. Аны кызганычка каршы халык арасында барыбыз да белеп тә бетермибез. Чөнки кызыксыну чаралары безнең мөмкинчелекләре киметелде хәзер. Хәбәрдарлык, гласность дигән нәрсә бетеп килде. Татмедиа бераз гына татар матбугатын кысып бара. Аны бәлки монда әйтергә дә ярамыйдыр. Әмма халык белеп бетерми барсын. Кыска гына санап күрсәтәм. Мин сезгә килешмәс идем, кысып бара дигән татар матбугатлары бар, бәлки халык кызыксынмыйдыр. Хәбәр булса халык кызыксына. Әгәр халыкны аермасаң, илнең язмышыннан, халкының, республиканың мәшәкатьләреннән аермасаң, аның белән киңәшеп эшләсәң, халык барсын да белеп торса хакимият ни эшләгәнне, ул үзе актарынып таба бирмәгәнне, сез әйтергә теләмәгәнне дә. Шулай иде 90-нчы елларда. 90-нчы елларда менә декларацияны искә алып үттегез. Аны без депутатлар кабул итмәдек декларацияны. Туры мәгънәсен әйткәндә, аны халык кабул итте. Чөнки безнең ирек мәйданында, башка мәйданнарда дистәләрчә мең халык җыела иде безгә Татарстанга мөстәкыйльлек таләп итеп. Без халык дулкынына күтәрелеп, шуннан гына депутатлар халык исеменнән без аны кабул иттек. Һәм бик зур өметләр багладык аңарга. Мен 10 еллык без иреккә ирештек. Йөзләрчә меңнәрчә татар мәктәпләре класслары ачып өлгердек. Конституция кабул иттек, референдум үткәрдек. Һәм киләчәккә зур өметебез дә булган иде. Әмма бик күп нәрсәне кызганычка каршы тормышка ашырга теләмәдек, юкка чыгардык, әрәм иттек. Хата нәрсәдә соң? Нәрсә эшләп без генә ничектер дәүләтне генә бәлки монда гаепләргә дә кирәкмидер. Менә без эшләп бетерә алмадык бәлки. Ничек уйлыйсыз? Дәүләт турында сүз Юк, мин мәсәлән кайчакта шундый фикерләр ишетергә була. Сезнекен дип әйтмим мин, гомумән. Монда гаеп безнең барыбызда да, дәүләттә дә, халыкта да, барыбызда да. Бүген болай уйлаганбыздыр. Менә без мөстәкыйльлек игълан иттек, ирештек, калган хакимият эшләсен, безнең монда катнашыбыз дип халыкның сүнүедер. Ә булган ирекне яклау, ул ирекне алудан авыррак. Менә халык шуннан сүрелмәгән булса, инде без аны хәзер әле саклаган булыр идек. Менә вазгыятьне әйтеп үтим, менә безнең иң алда торган куркыныч милләтебезнең язмышы турында. Россиядә кабул ителгән кайбер законнар һәм административ карарлар нигезендә татар теленә һәм урыс түгел халыкларның телләренә үлем хукукы чыгарылды. Россиянең мәгариф системасын яклый торган законнан милли компонент алып ташланды. Хәзер татарча укыту, татар мәктәпләрен булдыру ул законда түгел, ул Россиянең мәгариф министрының карарында, аның капризында. Әйбәт министр килеп бүген безгә атнага 10 сәгать куярга мөмкин татар телен. Ачыгы мәктәпләр дип. Икенчесе алышынса ачуы килеп 10 минутта калдырмаска мөмкин. Законда без аны яклый алмыйбыз. Тагын иң куркынычы, татарча укып та син имтиханнарны рус телендә тапшырырга тиеш. Бу бит ата-аналарны мәҗбүр итү балаларны рус мәктәбенә бирү өчен. Аннан соң тагын әйтим әле. Тагын әйтим әле, иң куркынычларын санап үтәм, аннан соң онытырмын бәлки. Татар мәктәпләрендә рус теле буенча экзаменны татар балалары, татар мәктәбендә укучылар, рус мәктәбендәге рус балалары дәрәҗәсендә тапшырырга тиеш, ана теле дәрәҗәсендә. Ә ана телләре буенча аларның чыгарыш экзаменнары юк. Тагын бер куркыныч закон нәрсә. Элек әле 2012 елга кадәр 11 класслык татар мәктәпләре ул законда утыртыла иде. Хәзер татарга татарча укыту хукукы 2 елга кыскартылды, 9 класс кына калдырылды.
Ул теге тулы түгел, неполноценный народ дигән халыкка гына куела торган итеп 9 класс. 9 класска кадәр генә укыта аласың. Аннан соң я рус мәктәбенә китәргә тиеш, я мәктәбен күчәргә тиеш. Менә бу да бит ата-аналарны барсы да мәҗбүр итә. Ничек итеп балаларны рус мәктәбенә илтергә. Халыкны мәҗбүр итү. Телне бетерү турында, халыкны бетерү турында закон юк. Әмма шундый шартлар куелган. Ул русчарга әйткәндә обстоятельства непреодолимой силы. Менә шушы непреодолимый силы обстоятельства дигән нәрсә, аны юкка чыгарырга итерә үзеннән үзе. Тыймыйчы да. Тыю турында закон юк. Нәрсә эшли алабыз соң әйтегез әле? Тагын Чыгымнары әйтәм, бармы? тагын иң куркынычы. Хәзер менә соңгы 17 елдан инде безнең татар телен укытабыз, үзебез теле факультатив дәрәҗәсендә. Так? Факультатив. Гариза язып. Так? Алай булгач, нигә телеңә сакланып калгалсың? Ул гына түгел, иң зур куркынычы. 17 елда прокурорлар мәктәпләргә кереп менә шушы нәрсәләрне, шушы тыю турында законнарны тормышка ашыру буенча мәктәпләрдә поход ясап, тикшереп, безнең 1000-нән артык укытучыны куып чыгардылар, татар укытучыларын. Елатып. Хәзер калган ничә йөз укытучыбыз бар. Әле дәвам итәләр татарча укытуларны. Кайбер рөхсәт ителгән кадәресен 9 класска кадәресен кайберләрен укытуны дәвам итәләр. Әмма иң куркынычы ул укытучылар пенсияга чыккач, бүгенге укытучыларыбыз, татарча укытучыларыбыз, татар телен укытучыларыбыз, бүгенгеләре, калганнары пенсияга чыгып беткәч, татар теле юкка чыга, бөтенләй юкка чыгачак. Чөнки укытучыларны әзерләү системасы юк ителгән. Ул гына да түгел. Хәзер татар мәктәбе дип ачып булмый. Бер хакимият безнең президенты ача алмый. Мәктәп нинди телдә укытырга тиеш икән, аннан директор белән завуч ата-аналар исеменә сылтап үзе хәл итә. Татар мәктәбе дип ачасың, 2 елдан 2 баланы китерәләр башка телдә укытучыны. Мәктәбең шул телгә күчеп тә китә. Ул да юк. Менә шушы вазгыятьтән ничек котылырга? Менә мин дә сезгә шуны менә санап киттегез әйме. Бөтен кеше дә белә менә. Ата-аналар да белә әйме. Белмиләр. Барсы да Менә белмиләр. безнең барсы да белмидер, ләкин татар җанлы ата-аналар белә. Алар инде барыбер балаларын гаризалар язып, мәсәлән, мин белән безнең мәктәптә дә без балаларны бирәбез барыр. Ничек инде син балаңны татар телендә укытмыйсың дияме. Менә үзеңне ничек үстерәсең, әйтегез әле, менә шу чыгу юллары дигәндә. Мин сезнең менә шул бер реплика белән килешмәй, ата-аналар барсы да белә дип. Үткән ел гына мен бер районда булдым. Укытучылар белән очраклы гына очраштым бер чарада. Бәй, шундый законнар бармыни дип сорыйлар. 7-нче елда, 2007 елда кабул ителгән закон, милли компонентны бетерү турында, егет турында. Татар экзаменнарны рус теле буенча, рус балалары дәрәҗәсендә бирү турында 2007 елда. Үткән ел, 19 елда, үткән ел түгел, 3 ел, 19 елда булдым. Укытучылар сорый, шундый законнар бармыни дип. Бик күпләр белми, мин анасын төрле газеталарда, төрле чыганышларда, социаль сетләрдә күренгән комментарийларда күрәм. Шелтәләр булганда буларның берсен дә санап күрсәтүче юк. Барсын да белеп бетермиләр. Менә шуларны халыкка җиткерүгә, менә бу куркынычны халыкка җиткерсәгез иде. Сез дә барсын да санап күрсәтеп, һәм ничек котылу. Әмма котылуның аның төп конкретный максаты менә шушы дискриминацион законнарны, шушы вазгыятны юк итү. Ул законнарны юк итү. Россиядә Конституция нигезендә халыкларның тигез хукукларын тәэмин итү. Әмма ул гына җитми. Максатына ирешү өчен максатның иң зурыннан башларга кирәк. Иң зурыннан. Мәсәлән, тимер юлда син барасы җиреңә әйбәт кенә, уңай гына барып җитү өчен нәрсә кирәк? Йомшак вагон кирәкме? Шартлар кирәк. Яхшар кирәкме? Тәмле чәй китерүче шибәр кызлар кирәкме, проводниклар? Әмма ул әле төп мәсьәлә түгел. Иң беренче ул поездның башын тарта торган паровоз кирәк. Паровозы булсаң арба тәгәрмәче, тимер юл тәгәрмәчен алыштырып, арбага утырып та барып була паровозга өстерелеп. Паровоз кирәк. Менә татар мәгарифен, татар телен, татарның киләчәген, культурасын, әхлагын коткару өчен алдагы паровозның берсе Татар милли университеты булырга тиеш. Мәктәпкә кадәр әле бөтен мәктәпләребезне прокурор бетергән чиракта да. Иң беренче университетны куйсак, ул локомотив булып өстерәп татар мәгарифен алып барачак. Күптәнге хыял иде бит инде милли университет. Хыял гына түгел.
1994 елның 20 июле көнне Фәндәс Сафиуллин дигән бер депутат 3 көн бәхәсләшеп талашканнан соң 3 көнә артык тавыш җыя алып, шул карарны үткәрә алды. Татар милли университетын булдыру турында карар кабул ителде. 3 көнә тавыш минимумнан артыграк булды. Вот шулай. Зур уңыш Әйе. бит. Ул карар әле исән, әмма анда әйтелгән иде. Татар милли университетын 1995 елда ачарга дип. 1 ел эчендә 94 елның 20 августында 20 июлендә кабул итте карарны. 95-тә ул ачылырга тиеш иде. Мәрхүм Мөхәммәд абый Сабиров хөкүмәт җитәкчесе безнең аңа шунда ук тотынды. 1 айдан тотынды шуны оештырырга һәм ул аны 95-тә ача иде. Әмма ул эшеннән китәргә мәҗбүр булды, үзе теләп түгел. Һәм университет идеясе сүндерелде. Менә ничә ел узган, һаман да әле Әле бу да төп мәсьәлә түгел, милләтне коткару. безнең хәл Кайберәүләр бик төшенке күңелдә әйтәләр, менә озакламый татар халкы юкка чыгачак, бетәчәк дип. Ул бетмәячәк. Еш ишетелә башлады. Бик зарарлы фикер. Татар халкы беркайчан да бетмәячәк. Безне бетергә теләүчеләрдән иртәрәк бетмәячәк. Әмма ул үзеннән үзе килмәячәк безгә. Аның өчен зур максат менә бая әйтеп куелган, әйтелгәнчә, һәм шул максатка ирешү безнең ихтияр көче булырга тиеш. Менә паровоз турында әйтеп үттем. Мәгариф системасын кайтару өчен бәлки без юкка чыгара алмабыз теге Россияның тыя торган законнарын. Аларны бетергәнчә, аларны тыя алганча, иң беренче бу елдан башлап Татар милли университетын оештырырга башларга иде. Университет дигәндә ул 100% татар телендә укыта торган булмый. Анда безнең татар университетында син татар телен белмичә керә алмыйсың. Татар телен белмичә син дә укып чыга алмыйсың. Бер генә профессор булсаң татарча укытучы, бер генә фән укытылсаң татарча бәлки. Калганнарын русча, инглизчә, французча, төрекчә, гарәпчә, төрлесеннән булсын. Әмма син татар теленә башка керә алмыйсың. Бер мисал китерәм тарихта. Әле 1804 елдан эстоннар үзләренең университетларын ачтылар, Тарtu университеты. Анда эстоннардан бер генә профессор бар иде. Петербург университетын ачкып җибәргәндә Петр I бер рус укытучысы да юк иде. Бөтен чит илдән, Голландиядан, Германиядән килгәннәр. Менә шуннан курыкмыйча безгә дә ачып җибәргә. Татар җитәме, юкмы? Так. Әмма ул университет булдыру гына әле җитми, паровоз. Зур максатны мин нәрсәдән куям? Татар халкының тарихи үлемсезлегенә ирешергә омтылу. Кешелек дөньясы кайчандыр бер бетәчәк ул. Соңгы үсемлек булачак, соңгы бөҗәк, соңгы нәрсә бу кояш та сүнәчәк. Әмма кешелек исән чагында татар халкы исән булсын дигән максатны куярга менә үлемсезлегенә ирешү. Менә сез әйткәндегез бит әле, 2 кеше калса, берсе татар булуын теләде. Эш дидегез әйме? Әгәр дөнья ахырына җитеп соңгы 3 кеше калганда да шул 3нең берсе татар булсын дигән максат куярга. Ирешәбезме, юкмы? Эш булмаса бәлки 30-нчы булыр, бәлки 40-нчы булыр. Әмма максат кую менә шушындый татар халкының үлемсезлеге турында. Шуңа шушы максатны куймыйча, киләчәгебез юк. Менә монсы мин каты итеп куркыныч итеп әйтәм. Әмма пессимистик уйлар әйтәләр, шуңа мин аптырыйм. Татар бетүгә таба барабыз милләт дип, ул бит инде үзеннән тора. Ничек уйлыйсыз, һәрбер әтәйнегән кешедән? Менә нинди максат куярга менә? Нигә безгә андый максатны куярга безнең кешебез бар? Мәсәлән, татар теле саклансын өчен тел булып, ул гаилә теле генә булу җитми. Гаилә теле ул беренче старт. Кызыксыну тудыру үзенең телеңә. Әмма син дөнья күренешләрен гаиләдә әйтә алмыйсың, барсында өйрәтә алмыйсың. Кайсы гаиләдә ул 200 сүз итә үзара сөйләшү өчен. Ашадыңмы, савытыңны җыеп куй, урыныңны җый, вакытында кайт, бетте җитте. Татар теле исән калсын өчен, менә шул үлемсезлегенә ирешү өчен ул иң беренче фән теле булырга тиеш. Университет теле менә бая әйттем. Ул мәдәният теле булырга тиеш, профессиональ культура теле булырга тиеш, дәүләт белән идара итү теле булырга тиеш, икътисад теле булырга тиеш, информация теле булырга тиеш. Менә шул дәрәҗәдә булганда ул сүнмәс. Менә шулай, шуңа омтылганда гына без татар телен саклап кала алабыз. Менә аннан соң бер акыл иясенең фикерен килер алдына язып куярга онытканмын, мин аны исемен хәзер искә төшерә алмыйм. Бер бик акыллы акыл иясенең шундый фикере бар. Һәр халыкны бик халык итү өчен ул халыкта 100 акыл иясе булу җитә дигән. 100 ме, хәтта 50 дигән бугай әле ул. 50 ме, 100 ме? 50 акыл иясе була җитә дигән.
Her халыкны итү өчен. Менә шушы 50 акыл иясе халыкны үлемсезлек итәргә итә торган. Ул миллиардлык Кытайга да 50 җитә. Индиягә да шул җитә. Россиягә да шул җитә. 10 миллион башкортка да шул җитә, татарга да, чувашка да шул җитә 50 кеше. Димәк, безнең халыкларның бөеклеге аларның саны белән билгеләнми. Бөеклеккә көче, омтылышы халык белән билгеләнми. Ә ул без никадәр халык саны буенча мәсәлән Кытайдан кимрәк булсак, бездә менә шул бөеклекләрнең саны шул дәрәҗәдә куерак булырга тиеш. Шул ук 50. Шул сыйфатлы акыл иясе, халыкны халык итә торган Кытайга 50 кеше җитә икән, безгә дә 50 кеше җитә. Менә. Әйтегез әле, менә 90-нчы елларда хыялланган дәрәҗәгә җиткерә алмадык бит, барыбер сәбәбе нәрсәдә? Менә мин аны уйлыйм инде, әлбәттә, менә сез хәзер аңлаттыгыз әйме. Әкрен генә, ләкин әле шактый вакыт кирәк. Менә моны аңлап, һәрбер халык үзенә сеңдереп, мин нәрсә эшли алам соң татарны яшәтер өчен дигән сорау бирергә тиеш, әйме? Ничек уйлыйсыз? Менә шул 95 елда университетны оештырып өлгергән булсак, 2000 елда инде безнең беренче чыгарылыш була иде. Аннан соң күпме безнең зиялы, акыллы, белемле милли кадрлар. Бит университет идеясын без ничек куйган идек? 300-350 кеше. Максимум юшып беткәч тә 500 кеше. Ручной работа дигән идек без аны. Индивидуальная подготовка, ручной работа. Иң акыллы, иң сәләтлеләрдән. Безнең менә шушы без бүгенге көнгә инде 2020 елга 50 кеше акыл иясен үзендә әзерләп бетерә иде халыкны күтәрә Ул торган. 50 кеше тагын 50-не тәрбияләйме? Аннан түбәнрәк бит алар тагы 50 генә булмый. 50 артыннан 100, 100 артыннан 1000 була, 1000 артыннан миллион була. Менә шуларны. Ни өчен эшләп бетерә алмадык? Ну, шит яктан булган басымны инде санап торасы килми, ансын барыбыз да беләбез. Әмма күпчелек сәбәп безнең монда Татарстанда. Аларны санап тормыйм, чөнки ул сезгә авырлык китерәчәк, мин аның барсын да сезгә санап күрсәтсәм. Хәзер җанисәп якынлаша бит инде Татарстан белән Башкортстан арасындагы вазгыятьне сез дә күзәтәсездер дип уйлыйм мин. Менә биредә яшәүче татарлар, мәсәлән, татарларны башкортлар көнбатыш диалектта сөйләшүчеләр дип атый бит инде, башкорт теле диалекталь сөйләшү. Хәтта анда азнакай белән мөслимне дә керткәннәр. Мин укыдым бер көнне, мин әйтәм, ничек инде безнең сөйләшү башкортча булсын ди. Менә сезнең фикер ништәсе килгән иде бу хакта? Мин монда икенчерәк төрле карыйм. Менә бу конкрет мәсьәләгә бәлки төп мәсьәлә итеп карарга кирәк түгел, төп куркыныч дип. Иң беренче шуны әйтмичә булмый. Татар халкы белән башкорт халкы бердәм булуын ни в коем случае не допустить дигән язылган сүзләр бар. Язылган сүзләр бар. Не допустить объединение дигән. Менә шул максат бар. Шундый максат куелган икән безнең халыклар арасында ши кагу турында. Аның төрле шиләре булырга мөмкин. Менә сез әйткәне дә булырга мөмкин, башкасы да булырга мөмкин. Әмма без ул шиләрне кагарга ирек бирмәскә тиеш. Татарлар да, башкортлар да. Бәлки ике кеше үзара бәхәсләшә талаша башлаганда, ул талашучыларның кайсында гаеп күбрәк дип сораганда, әйтәләр, иң гаеплесе акыллырагы дип. Бәлки акыллык ягыннан көрәшеп, башкортлар үзләре акыллырак булып, без татар үзебез акыллырак булып, ул көрәшне үзара бәхәсләрен безгә туктатырга кирәк, кичекмәстән. Әгәр менә безнең аңлашылып җитми торган нәрсәләр бар икән, әмма шул татар белән башкортны кушырга ирек бирмәү турында сүзгә ышанып көрәшүчеләр бар икән, үзара тавыш куптармыйча гына үзара җыелып бәхәсле мәсьәләләрне хәл итәсе иде. Без ике халык бер булып көрәшергә тиеш. Безнең татар халкына янаган куркынычлар шул ук дәрәҗәдә башкортка да яный, чувашка да яный, якутларга да, башкаларга да яный. Без алар барыбыз бергә булсак кына, менә без мин әйтеп үтелгән нәрсә котылу юлларыннан, милләтләребезне, халыкларыбызны саклауны юлыннан берләшкән чакта гына без исән калачакбыз. Шуны аңлыйсы иде безгә. Безнең бүлешер нәрсәбез юк. Менә сез тагын бер мисал китердегез, мин икенче мисал китерәм. Берәүләр үпкәлиләр, нигә башкортларның радиосын татар җырларын башкар җырлары дип башкаралар дип. Башкарсыннар. Безнең җырларыбыз уртак.
Башкорт радиосы әйтсен, татар башкорт җырлары дип. Без әйтик, башкорт татар җырлары дип, үзебезнең җырлары. Менә сез җырларны куясыз монда. Татар башкорт җырлары дип әйтегез. Танылган шәхесләр бар, Танылган язучылар. шәхесләр. Алар татар башкортның танылган шәхесләре дип әйтик. Менә Мәҗит Гафури мәсәлән. Приватизировать итәргә тырышмыйк үзебезнең җырларыбызны. Җырласыннар башкортлар үзебезнең җыр дип. Без җырлыйк башкортныкын үзебезнеке дип. Берләштереп, бәхәсләшмик. Безнең бүлешер нәрсәбез юк. Без иң җилкәгә бергә бер сафта басып, үзебезнең исән калуыбыз өчен бергә көрәшергә тиеш. Һәрбер кеше дә шуны аңласын иде. Менә тыңлаучыбыз язган, бүгенге темага сөйләвегез бик кирәк дигән дөрес әйтә тапшыру кунагы. Менә шул имтиханнар мәсьәләсендә сорау туа, ник соң үз татар дәүләтебездә үзебезнең татар туган телендә 9-11 класста укып имтихан биреп татар телендә укуларын дәвам итә алмыйбыз дип менә сез инде аңа җавап та бирдегез, әзрәк менә тыңлаучыбыз рәхмәт әйтә. Юк, җавап кирәк бу сорауга. Менә мин бая әйтеп үттем бит, әле халык барысында белеп бетермиде. Менә бу бер мисал. Кеше әле ишеткәндә дә менә күңеленә ятмаслык нәрсәне кеше ишетеп тә бетерми. Я ышанасы килми, шул кадәр бер кабахәт нәрсәгә сүзгә ышанасы килми, кешене кайвакыт ишетми. Ансы да бар. Җаннары ишетергә теләмәгән нәрсә. Саклану формасы. Мөмкин түгел начар нәрсәне, начар сүзне ишетәсе килми, ишеткә шуңа ышанасы килми. Менә бу нәкъ шуның мисалы. Җавапны шулай дип әйтергә була. Законы бар. Бездә кабул ителмәгән, Россиядә кабул ителгән закон. Менә ул законнар буенча татар халкы хәзер татар телендә, башкорт халкы башкорт телендә, чуаш телендә мәктәпләрне 9 класска гына укытыла. Һәм шул исәптә үзләренең телләрендә 9 класска кадәр генә өйрәтәләр. Бераз аша булмый, канун булгач, монда. Канун булгач, канун шундый. Менә тагын хөрмәт әфәнде Сафиуллин. Туктагыз, онытканчы әйтим әле. Аңардан котылу юлын эше. Менә мин дә онытканчы әйтим әле. Без бик күп бер мөмкинчелегебезне югалтабыз. Татарстаннан Россиянең дәүләт думасына 2004 елдан башлап мин киткәннән соң 16 депутат утыра. Ни өчен мин киткәннән соң дим. 16 депутат арасыннан әле менә шул соңгы 16 елда әле 16 сүз әйтүчеләр дә юк менә шул законга каршы. Ник алар эндәшми утыра? Менә 16 депутат 16 сүз генә әйтсә дә, ай сайын булмаса, ел сайын менә бер бу законнар кабул ителә алмас иде. Бәлки шул депутатларның берсе генә булса да безнең тапшыруны тыңласа, бик файдалы булыр иде, шулай бит. Хәзер тыңласа белмим, андыйлар хәзер сайламый. Халык андыйларны сайламый. Бәлки менә ник әйтмисез дигән сорау мөрәҗәгать ителә бит инде, бәлки. Менә сайлаучыларга әйтәм хәзер. Сайлау алдыннан депутатларга менә шу сорауларны бирегез. Сайланасы депутатларга. Син абый, син апа, син энем, нәрсә эшләргә җыенасың? Менә шушы Россия Мәгариф министрлыгы тарафыннан, дәүләт думасы тарафыннан татарның телен бетерергә юнәлтелгән законнарны юкка чыгару турында син нинди гамәл кылырга җыенасың? Җыенасыңмы, юкмы дип. Менә шул сорауны һәрбер кандидатка әйтергә тиешләр сайлаучылар. Рәхмәт, инде тапшыру ахырына якынлаша. Менә монда укый башладым бит әле. Мин сезгә рәхмәт әйткәннәр, хөрмәтле Әнде Сабый дигән. Сезнең фикерләр белән тулысынча килешәбез. Сезгә татар телен саклау, үстерү юлында эшләп, янып йөрүегезгә олы рәхмәтебезне ирештерәбез. Сезнең белән горурланабыз дигәннәр. Татар институтын ачырга насыйп итсен иде университет, үз дәүләтебездә дип менә шундый рәхмәт сүзләре. Бу инде әлбәттә менә тыңлаучыбызның рәхмәт сүзен ишетү, ул үзе эшнең бәясен күрсәтә бит. Еллар дәвамында эшләгәннең, шулай бит. Әмма нәкъ шулай. Рәхмәт. Радио тыңлаучыларыма бик рәхмәт. Һәм алар үзләре үз чиратында бу сүзләрне җиткерсеннәр иде. Һәрбер кеше ич кенә кешегә җиткергәндә дә бер ай эчендә бөтен татар халкына җиткереп була.